Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шәһәрдә яшерен пассажирлар барлыкка килгән, аларның эшен нәрсәдән гыйбарәт? Автомобиль, питбайк, маскировка шелтәрләре, азык-төлек продуктлары. Тукай районы янә хәрбиләргә шифлык ярдәме җибәрде. Автобусларда камералар урнаштырылган һәм ул барысында теркәп барса да, яр чалыда сыйфатны контрольдә тотуның тагын бер системасын кертергә карар кылганнар. Шулай итеп, шәһәрдә яшерен пассажирлар барлыкка килгән. Аларның эшен нәрсәдән гыйбарәт һәм яшерен пассажирлар нәрсәгә игътибар итәләр? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Яшерен пассажирлар хәрәкәт куркынычсызлыгы бүлеге хезмәткәрләре кешеләрнең гомуми агымдагы аларны аерып булмый. Нәкъ менә алар автобусларда чиста, уңайлы булсын, машина йөртүчеләр җәмәгать транспорты пассажирларына хөрмәт белән карасыннар өчен күзәтәләр дә. Башкача әйткәндә, алар барысын да контрольдә тота. Контроль в себя включает оценку чистоты салона транспортного средства, соблюдением водителя правил дорожного движения, уровня культуры общения с пассажирами. Дополнительно сотрудники отдела мониторинга и безопасности движения проводят онлайн-мониторинг водителей. Автобуслар очраклы рәвештә сайлана. Горкоммунхоз белгечләре сүзләренә караганда, бу машина йөртүчеләр тарафыннан мөмкин булган хокук бозуларны вакытында ачыкларга, алар белән профилактик эш алып барырга һәм юл транспорт һәлакәтләре килеп чыгу ихтималын киметергә мөмкинлек бирә. Җәмәгать транспорты пассажирларының күбесе яңалыкларга уңай карый. Эти тайные пассажиры нужны для того, чтобы водители соблюдали правила дорожного движения, потому что они возят все-таки детей, пожилых людей и беременных женщин, поэтому это в любом случае нужно. Я думаю, что они нужны, потому что надо, все равно посмотреть, как водитель едет, как он с пассажирами общается. Бары тик сәфәр ахырында гына яшерен пассажирлар үзләре турында белдерәләр һәм җәмәгать транспорты йөртүчеләренә күзәтелгән хокук бозуларны күрсәтәләр. Безнең тикшерү төркемешләгәндә алар шулай ук автобус салонында булганнар. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Аныклы дүртле бүген Чаллыда шәһәр советының соңгы 45-нче сессиясе узды. Депутатлар үзләренең 5 еллык иҗтимагый эшчәнлекләренә йомгак ясадылар. Бу вакыт эчендә шәһәрдә нинди үзгәрешләр булганын алдагы сюжетта сөйләрбез. Шәһәр советының йомгаклау утырышында 6 мәсьәлә каралды. Шәһәрнең баш финансисты Светлана Мулюкова шәһәр бюджетының 333 миллионга якын каралган акчасын шәһәр советы депутатларын сайлауга, СВО ветераннары белән эшләүче коммерцияль булмаган оешмаларга финанс ярдәме күрсәтүгә, муниципаль учреждениеләрдә ремонт ясауга һәм башкаларга юнәлтергә тәкъдим итте. На проведение ремонта канализационных сетей и технологическое присоединение к коммунальным сетям 4 миллиона 316 тысяч рублей. На проведение работ по подготовке землеустроительной документации, оценки рыночной стоимости земельных участков и имущества 5 миллионов рублей. На исполнение судебных решений 7 миллионов рублей. На содержание и ремонт объектов городской инфраструктуры 259 миллионов 107 тысяч рублей. Идет специальная военная операция, безусловно, достаточно серьезные финансовые ресурсы направляются на выполнение специальных задач в зоне специальной военной операции, что делаем и мы вместе с вами, поддерживая наших военнослужащих. Но тем не менее, вы видите, мы не останавливаем и капитальные ремонты, мы не останавливаем вопросы благоустройства. 5 ел дәвамында шәһәр советы Чаллының игътисади, социаль, мәдәни тормышы, пандемия һәм СВО шартларында муниципаль норматив хокукый база булдыру мәсьәләләре белән актив шөгыльләнде. Бүген махсус хәрби операциядә 4000-нән артык чаллылы катнаша. Быел безнең Ишегалды республика программасы кысаларында 79 чаллы Ишегалды төзекләндерелә. Тиздән шәһәр юлларында зур сыйдырышлы тагын 80 яңа автобус барлыкка киләчәк. Мәктәпләр һәм балалар бакчалары төзелә. Президент нашей страны Владимир Владимирович Путин подписал указ о праздновании 400-летия образования города и 50-летия со дня выпуска первого КАМАЗа. Для нас это не просто праздничное мероприятие, а новые возможности для строительства и ремонта знаковых объектов.
5 yıl içinde şəhər Sovetı 45 oturuş ütkərdi. Onda 495 qarar qabul etildi. Şol Ömürün Ölmağdiyev депутатlarga nıqlı dürtlü bəyəsi berib xizmətləri üçün rəhmət bildirdi. Все те планы, которые мы для себя наметили, они будут, безусловно, выполнены. Оглядываясь пятилетнюю историю, мы можем сказать, что те задачи, которые мы вместе с вами ставили, в большинстве своем выполнены. Но жизнь продолжается. Впереди новые задачи, которые нам вместе с жителями нашего города нужно будет решать. Утырыш азагында 6 депутатка күп еллык намуслы хезмәтләре һәм җирле үз идарә үсешенә зур өлеш керткәннәре өчен рәхмәт хатлары тапшырылды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Автомобиль, питбайк, маскировка шелтәрләре, азык-төлек продуктлары. Бу Тукай районы халкы, активистлар, волонтерлар һәм хакимият җитәкчеләре җыйган әйберләр. Круглый поле авылыннан хәрбиләргә шефлык ярдәме җибәрелде. Сугышчыларның берсе кыска вакытлы ялда булды. Аның белән Тукай районы башкарма комитеты җитәкчесе Камил Нәҗмиев та очрашты. Анчоус кушаматлы хәрби хезмәткәрне алкышлар белән каршы алдылар. Алгысызлыкта ул 2 елдан артык Россия оборона министрлыгы белән контракт төзегән. Озакламый ир яңадан алгысызлыкка китәчәк. Күзе белән ул Тукай районында тапшырылган дронга каршы коралны алып китәчәк. Нужная вещь. Предупреждает то, что летит птичка. Можно успеть выйти с машины. CPV помогает. Дает уверенность, когда заезжаешь к ребятам с продуктами, с самолетами. Очень хорошая вещь, очень нужная вещь. Моннан тыш Тукай районында чираттагы шефлык ярдәме җыелды. Бу инде махсус хәрби операция башланганнан бирле 39-нчы тапкыр җибәрү. Бу юлы конвойны ДНРның 5 юнәлеше буенча озаттылар. Монда инде безнең радиоаппаратура, москитный сеткалар һәм инде үзләренең көн күрешендә кирәк-яраклы әйберләр. Бу инде безнең эшләнде егетләребезнең сораулары буенча. Моны инде безнең үзебезнең Тукай районы волонтерлык группасы алып бара. Маскировка шелтәрләрен махсус хәрби операциядә катнашучыларның туганнары да үрә. Мин укытучы булып эшләдем. Безнең бөтен бу киткән егетләребез, безнең укучыларыбыз, шуңа күрә бөтенесе дә безнең үзебезнекеләр. Аларга ничек ярдәм итмисең инде. Шуңа күрә беренче көннән алып, менә хәзерге бүгенге көнгә кадәр шулай йөрибез. Ничек итеп ярдәм итәргә микән димен. Хәзер ситүрү турында сүз китте. Мәйтәм, мин битне бәйләй алмыйм. Димеле мин. Ну бәйләм инде булай инде. Ничек итеп бәйләр микән димен. Шәһәрләр замәтен мәйтәм 20 февральгә шәһәр сөйргә дип килгән идем инде. Ни? Монда ситүрәләр. Мин дә моны эшләям дип калдым шуннан соң. Волонтерлар һәм активистлар туктарга җыенмый, алар яңадан маскировка шелтәрләрен үрәләр, үрелгән шелтәрләр исә техниканы яшерергә һәм сугышчыларның үзләренә шакланырга ярдәм итәчәк. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Камчатка балыгы һәм олдыгы күргәзмәсе яна Йоршалыда. Ерак көнчыгыш бүләкләрен Green сәүдә үзәгендә 16 августка кадәр сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Шикарная икра, отборная, зернистая, слабосоленая, прям зернышко к зернышку, изумительная. Кызыл ире бөртекле авызда ири торган кызыл улдык сәламәтлек һәм энергия чыганагы табигый уртача тузланган омега-3 һәм витаминнарга бай. Менә шуның өчен Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары Камчатка балыгын һәм улдыгын сойлый да инде. Не первый раз уже покупая рыбу, всегда довольна. Благодарна продавцам, которые помогают выбрать, подсказывают. Я пробовала чавычу, очень нравится. И очень нравится белорыбица. Сегодня мы здесь впервые взяли чавычу. Эту рыбу мы взяли на юбилей, на праздничный стол. Рыба вкусная, чавыча, икру вот взяли сейчас. Витамины, рыба вкусная, хорошая. Мы свежие берем постоянно. Чавыча омега-3 һәм 6 май кислотасы, D витамины, аксым, фолий кислотасының кыйммәтле чыганагы. Шунысы мөһим, Камчатка балыгы ясалма рәвештә үстерелмәгән. Моннан тыш аларны алмага, шия һәм груша агачлары төтенендә ыслыйлар.
Хит продаж, конечно же, королевский лосось. Изумительная рыбка, нежная, малосольная, она богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика энергии хватит на целый день. Шикарная рыба. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсе Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын 16 августка кадәр Грин Сәүдә үзәге 1-нче кат адресы буенча көтеп кала. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гайсин, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. А теперь пункт 5. Шашлык из свинины 299,90 за килограмм. Пчелы, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Долгожданная чавыча, красная икра, масляная. Все от производителя. С 11 по 16 августа. ТЦ Грин, остановка Глобус.